Исәнмесез, дуслар. Сезнең белән топ клип тапшыруы. Безнең хит-парадта дуслар да юк, дошманнар да юк. Монда бары тик көндәшләр. Гадел хит-парадның нәтиҗәләрен җиткерәчәкмен сезгә мин, Айрат Ильясов, һәм без башлыйбыз. Тапшыруыбызның авыр минуты да килеп җитте. Иң аз тавышлар җыйган резидент белән саубуллашабыз. Уйламыйшамы, аңламыйшамы, әйтелгән ялгыш сүзләр. Белдермәсәң дә, сиздермәсәң дә, яшерә алмый синең күзләр. Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Сагынасыңмы, саргаясыңмы, төннәрен төштә күрәсеңме? Мине беренче гафу үтенеп, кил дип көтәсеңме? Яңа көчләр, яңа өметләр үзе белән алып килә Таңсылу. Ул бу атнаның премьерасы. Каршы алабыз.
Алма алмағаштан ерак төшмедиләр. Күптән түгел генә моны избатлап, Диләрә Мироваеваның нәни кызы Сабина гаилә концертында чыгыш ясаган. Сабинага сәхнәдә җырлау бик ошаган. Тамашачылар да аны бик җылы каршы алганнар. Диләрәнең мәхәббәтегез гомерле булсын җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына SMS хәбәр юлларга онытмагыз. Һәрбер кыз бала балачактан ук матур, төз гәүдәле, кыю, ярата белә торган батыр егет турында хыяллана. Көннәрдән бер көнне егет көчле кулларына алыр да тормыш юллары буйлап бөек бәхеткә таба юл тотар. Бүген ул кыз бала бигрәк тә гүзәл, бигрәк сөйкемле. Тормыш юлын үтү җиңел парлашып атлаганда, мәхәббәтнең гомере узын бергәләп саклаганда, мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Туганнарның, дусларның сез кадерләрен белегез. Әти-әнигә урынны һәр чак түрдән бирегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Бара кыштай гомер юлын яратышып үтегез. Язларыгыз кебек матур булсын гомер төзегез, булсын гомер төзегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын, сүрелмәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен, язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Әлеге вакытта Илназ Гарипов төрле төбәкләрдә сольный концертлар куеп йөри. Бу концертында җырлаудан башка Илназ төрле фокусларда күрсәтә. Гомердә бер дә тәмәке тартмаган җырчы репертуарында тәмәке белән дә фокусы бар икән. Шулай Башкортстанда концерт вакытында шушы фокусны күрсәткәндә җырчы кулын яндырган. Шуңа görə әлеге вакытта кулын бәйләп йөри.
Илназ сезнең тавышларыгызны көтеп кала. 1320 номерына топ клип 131 кодын юллагыз. Bir minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmush arbasından Yoqdi xatiralar barlar vaqt Mashaqqatli kunlar orasidan Bir minutqa borin unutali Izga tushir biz mangiga tugal Nelar deb javob berar ekan Fanilikda isarlangan ko'ngil Ey shababaz vaqt yetmaymish Turmush degan vaqt uyanda Bir minutlik dünyada Bir minutqa sabır etib qara Turmush imsindirib turgan malda Aqlanular g'ina birini turmas Ketib barsak ruhi yorliq halda Bir minutqa to'xtabdin olali Düşüp qalda turmush arbasından Yoqdi xatiralar barlar vaqt Mashaqqatli kunlar orasidan Hey shababaz vaqt yetmaymish Turmush degan vaqt uyada Bir minutda vaqt topa olmaymiz shu O'zi bir minutlik dunyoda Bir minutlik dünyada Людмила Аланлы узган атнада туган авылның мәктәбенә укучылар белән очрашуга барган. Җырчыны анда еш кына әдәби ишараларга чакырып торалар икән. Людмила укучыларга яңа шигырьләрен, җырларын да башкарган. Людмиланың иҗат җимеше сезгә ошаса, 1320 номерына топ клип 132 кодын язып җибәрегез.
kullarım. Su boylarında yürüdüm, suya saldım esirlerim. Seni yaratıp duyarga gitmezdir ömürlerim. Su boylarında yürüdüm, suya saldım esirlerim. Seni yaratıp duyarga gitmezdir ömürlerim. Su boylarında yürüdüm, suya saldım esirlerim. Seni yaratıp duyarga gitmezdir ömürlerim. Gitmezdir ömürlerim. Nihayet Ruzi Gılfanov Sever yaklarında uzgan gastrol turundan isen-сау qaytып җиткән. Әмма ул ял итәргә уйламыйды. Ул яңа концерт программасы өстендә эшли. Тиздән Тукай районына Хәния Фәрхи һәм Бәйрәм ансамбле белән концерт белән барачаклар. Рузил барлык райондашларын шул концертка чакыра. Сез яшь башкаручыны безнең хит-парадта киләчәктә дә күрергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 133 кодын язып, SMS хәбәр җибәрегез. Git indi bunlar. Etip kide kabızlık indi. Ene yoңғыр келе бит. Ya kabılmayın bula, etip kabızıra gerek buna. Ян сезене матур күрсәтә, ягышлардан кисәтә, күңелләрне гел яшитеп, гомерләрне яшәтә. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Гашык булу үзе яман, дөнья кызсыз калдыра, кеше йөрмәс урынга, такыр юллар салдыра. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күңелгә кергән бу хисләр гомер буена җитә, сөеп сөелә белгәнне бәхетле картлык көтә. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт ул сөю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю, ялкыннарыннан көю.
Сөмбел Билалованың тын алырга да вакыты юк. Ул бер туктаусыз юлда. Бу ике атнада гына ул 10 тапкыр поездда төрле төбәкләргә чыгыш ясарга барачак. Сөмбел сезгә үзенең сәламнәрен җиткерә, ә сез аның өчен тавыш бирергә онытмагыз. Сайрый бабыл, нигә үзедерә икән? Уйлар сагышка әйләнеп, үзен сиздерә икән. Сайра, сайра булып кышкай, сайрашы үзеп, бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзеп? Сайра, сайра булып кышкай, сайрашы үзеп, бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзеп? Кайтқаны бұл қыш өзінің талларына, сені келгенде йөгеріпләр шығармын алларына. Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бик күрәсі келген шағым болармы екен түзіп? Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бик күрәсі келген шағым болармы екен түзіп? Минем кебек бигрәкләр моңлысын, үзәкләремне үзәсең, яратуың чынмысың? Сайра, сайра булып кышкай, сайрашы үзеп, бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзеп? Сайра, сайра булып кышкай, сайрашы үзеп, бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзеп? Түзеп, сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бик күрәсі килгән шағым болармы икән түзеп? Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бик күрәсі килгән шағым болармы икән түзеп? Сайра, сайра бұл қышқай, сайрашы үзіп, бик күрәсі килгән шағым болармы икән түзеп? Бик күрәсе килгән чагым булырмы икән түзеп? Булырмы икән түзеп? Бу атна Разилә һәм Рамиля Батыровалар өчен дә бик тә вакыйгаларга бай булды. Алар 4 һәм 5 билгесенә сессияларын япканнар. Исегезгә төшереп китәм, алар бүгенге көндә икенче югары белем алып йөриләр. Шулай ук яңа җыр өстендә дә эшлиләр. Яңа клиплар да узак көттермәс дип хәбәр итәләр игезәк кызларыбыз. Алар өчен үзегезнең тавышларыгызны юлларга онытмагыз.
Бүгінгі атаның лидерлары арасында 3-нче урынны яулаган резидент. Каршы алыгыз. Руслан Ахуновның төп профессиясы рәссам. Русланның гыйнварда безнең башкалабызда күргәзмәсе узачак һәм әлеге вакытта ул шул вакыйгага әзерлек эшләрен алып бара. Руслан барыгызны да үзенең күргәзмәсенә чакыра һәм топ клип 136 коды белән сездән SMS хәбәрләр көтеп кала. Күп сүз сөйләп тормыйм. Икенче урынны яулаган клипны игълан итәм. Соңгы арада ВКонтакте социаль челтәрендә Фәридә Алсу сәхифәсенә бик еш язалар. Аннан башка дуслашырга теләк белдерәләр. Әмма кызганычка каршы җырчы ханымнар башка берсенең дә гаризасын кабул итә алмаячак. ВКонтакте челтәренең администрациясе подписчиклар саны 8000-нән арткач башка гаризаларны кабул итәргә рөхсәт итми. Шул сәбәпле җырчы ханымнар аларның иҗатын яратучыларны үзләренең Фәридә Алсу дип исемләнгән берләшмәләренә чакыралар. Biz аларның клибын карыйбыз һәм SMS юлларга онытмыйбыз. Güzel
Birinchilarning birinchilari alqışlaymiz ham qarshi olamiz. Asqat Dibirşatır bizni g'ajablantiruvdan to'xtamay. Sportsmen, aktivist, jырчы, to'g'ri әти-әнисенә rahmatli bo'lgan, ул ham bolalari o'rnak olirlik әтиде. Noyabr ozag'ында o'tgan әниләр bayramına jырчының балалары Leysan bilan Amirxan әниләрен qutlab шигырь сөйләп, үзләре ясаган бүләкләрне бүләк иткәннәр. Анара Amirxan күз яшьләрен сөртеп бүлмәгә кирип киткән. Asqat аның артыннан кирсә, сабый үксеп утыра. Ник елыйсың дип сорагач, сез булмагач мин нишләрмен дип җавап кайтарган. Безнең озак яшәргә исәп бар. Әле сезнең балаларга конфет ашатачакбыз диюгә, бала юк, аларга конфет бирергә ярамый, теш өчен зыянлы дип елмайган. Хәзер бу хәбәрдән хисләргә бирелгән барлык тамашачылар кулларыбызга телефоннарны алабыз да, 1320 номерына топ клип 125 кодын язып, SMS хәбәр җибәрәбез. Canıma hiç de urun topmayım, üzengni görmesem. Günləşəm əllə nilər uylayım, üzengni görmesem. Dünyada sensiz yaşay olmayım, üzengni görmesem. Seni siyem, sizəsin irkem. Güzlərin seyli, aşıqsın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsin kışakka, Мәхәббәт бомба, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики. Мәхәббәт минем янда ярсый, үзеңне күргәндә. Күзләрең нурлар шәшеп балкый, үзеңне күргәндә. Шатлыклар баса йөрәгем түрен, үзеңне күргәндә. Бәхетле итеп тоям мин бүген, үзеңне күргәндә. Сине сөям, сизәсең иркәм. Күзләрең сөйли, гашыйксың икән. Утларда янма, uylanıp durma, kırsin kışakka, мәхәббәт bomba. Seni siyem, sizəsin irkem. Gözlərin seyli, aşıqsın iken. Utlarda yanma, uylanıp durma. Kırsin kışakka, мәхәббәт bomba. Чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва, вау-ва, чики-чики, чики-чики вау-ва. Вау-ва, чики-чики. Мәхәббәт бомба. Топ клип хит парады ахырына җитте. Мин Айрат Ильясов яңа тавыш бирүне ачык дип игълан итәм. Исегезгә төшерәм, тавыш бирү пәнҗишәмбе иртәнге унда ябылачак.
ашыгыгыз, яраткан җырчыгызга ярдәм итегез. Ә мин сезгә уңышлар теләп саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.